Бор дөнья оппак карга күмелгән, сихри мизгел белән барыгызны да ихлас күңелдән тәбрик итеп, сезнең хатлардан төзелеп эшләнгән чын күңелдән музыкаль котлаулар программасын башлыйбыз, дуслар. Хәерле сәгатьтә. Бүгенге беренче җылы эчтәлекле котлау хатыбыз хөрмәтле юбилярыбыз Гүзәлия Хәтмулла кызы Биктимеровага багышлана. Хат юлларына күчәбез. Ана яши җирдә бала өчен, гомер буе булып терәге, аккан суга, янган утка керә, бала өчен тибә йөрәге. Бер минуттан да истән чыгармый ул, гомер биргән сөю җимешен, җаны белән тоеп яши ана, баласының йөрәк тибешен. Дигән шигъри юллар тап килә безнең өчен җир йөзендәге иң кадерле, иң газиз, иң сөйкемле булган әниебез Гүзәлия Хәтмулла кызы Биктимеровага. Кадерле без күз нурыбыз Лена авылында туып, бүгенге көндә югары Яркей авылында матур, игелекле гомер кичерә. Әниебез күз нурыбыз туган көнең белән сине дип дәшәләр сезгә балаларыгыз. Кадерле әниебез, бүген барыбыз өчен дә якты, илаһи, зур бәйрәм. Җир йөзендә әниебездән дә якын, әниебездән дә рәхимле, мәхәббәтле, әниебездән дә олы җанлы зат юктыр. Дөньяның рәхәтен, тормышның михнәтен, күңелнең сафлыгын, намусның паклыгын аңларга өйрәтүче, үз җаны аша уздырып, күкрәк сөте белән иман иңдерүче әниебез. Без сырхаулап ятканда күкрәгенә кысып, җан җимешем, балам дип, чын күңелдән борчылучы әниебез. Күз нурыбыз, синнән дә якынрак, ягымлырак, назлырак кешебез бу дөньяда юк. Син безнең һавадагы кояшыбыз, синнән нурлар алып яшибез. Синең ягымлы карашың, татлы сүзләрең, назлы күзләрең йөрәгебезне җылыта, тирә-юньгә ямысти. Биргән наз сөюләрең, тәрбия киңәшләрең өчен зур рәхмәт сүзләре әйтәбез. Синең киңәшләрең йөргән юлларыбызда фатиха, иман әниебез. Аллаһының мең рәхмәте яусын сиңа. Озын гомер, тән сихәтлеге, саулык, күңелеңдәге җан җылысының нуры сүнмичә, сүрелмичә, без балаларыңа яшәеш чыганагы булып торуын телибез. Әниебез, сөю назың безгә акын нур сибә, карашыңнан җылы бер көлә. Безнең өчен юк ул җир йөзендә, синнән кадерлерәк бер кемдә. Рәхмәт сиңа, әни, безне үстергәнсең, кирфек какмый бишек янында. Синең гомер балкый маяк булып, без үтәсе тормыш юлында. Син бит, әни, һәр көн, һәр сәгатьтә, һәр вакыт йөрәк түрендә. Озак яшә, әни, авырмыйча. Син бит дөньяларда бер генә. Дигән иң саф һәм иң изге теләкләрен җиткерәләр сезгә, хөрмәтле Гүзәлия Хәтмулла кызы, улыгыз Денис, кызыгыз Лилия, кияүгез Илфир, анагыгыз Вилмир. Без дә сезне матур гомер бәйрәмегез белән кайнар тәбрик итәбез. Уйлаган уйларыгыз, теләгән теләкләрегез барысы да тормышка ашсын. Алдагы көннәрдә дә үстергән балаларыгыздан җылы, ягымлы сүзләр генә ишетеп, аларның бәхетен күреп, исән-имин озын гомер итәргә язсын. Балаларыгызның җыр күчтәнәче сезнең гүзәл бәйрәмегезне ямьләп, аның аерым бер бизәге булып торсын.
yoqlay meni Enkemenin dağaları Taşlama enkey taşlama meni izge dağağından Taşlasan izge dağağından meni bəxtli bulalmam Taşlama enkey taşlama meni izge dağağından Taşlasan izge dağağından min bəxtli bulalmam Tılsımlı da şifalı da Enkemenin dağaları Dağalarının şotlıqını Yitire turganları Karısı bit taramaşı yolları Ağır bit dünyaları Hallerini jingileyte Enkemenin dağaları Karısı bit taramaşı yolları Ağır bit dünyaları Hallerini jingileyte Enkemenin dağaları Qabatlım minde enkeyden ürengen dağalarını Jitkererenen tükümü şəşimi min sezege devalarını Taşlama enkey taşlama mine izge dağağından Taşlasan izge dağağından mini bəxtli bulalmam Taşlama enkey taşlama mine izge dağağından Taşlasan izge dağağından mini bəxtli bulalmam Taşlasan izge dağağından mini bəxtli bulalmam